Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без 9-нчы Халыкара милли драматургия театр фестивале турында сөйләшү өчен җыелдык. Безнең спикерлар белән таныштырыйм. Фәнис Мусагитов, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры, Рашат Фәйзрахманов, Чаллы Татар дәүләт драма театры директоры. Нияз Игламов, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әдәби бүлек мөхәррире һәм Оксана Кушляева, Петербургский театральный журнал мөхәррире, Володин фестивале модераторы. Хәерле көн, исәмсез хөрмәтле кунаклар. Добрый день, Оксана. Һәм башлык беренче сорау Фәнис әфәнде сезгә булыр. Бу фестивальне сез инде 19-нчы мәртәбә үткәрәсез һәм аның нәтиҗәләре турында да сорыйсы килә. Менә сез аның нәтиҗәләрен нидә күрәсез? Ни өчен ул елдан ел үткәрелә? Микрофонга сөйләгез, ярыймы? Безнең фестивалебез 2 елга бер уза. Бу фестивальнең үзенчәлеге нәрсә дип әйткәндә, безнең фестивалебез милли драматургия фестивале. Һәр халык үзенең милли әсәрләрен алып килә, һәм үзенә якын булган милли әсәрләрен алып килә, һәм шушы әсәрләр аркылы үзләренең проблемаларын, үзләренең нинди үсешләре бар, барысын да ачып бирергә тырышалар. Һәм әле безгә килгәннән соң шушы төрле җирләрдән килгән театрлар белән без әле уртага салып сөйләшә сүзләребез дә күп. Һәр халыкның үзегез белгәнчә инде безнең Россиядә төп халык рус халкы һәм рус теле бит инде. Бик күп кенә халыклар инде битеп килгән телләр дә бар. Һәм бик күп кенә халыклар үз телләрендә сөйләшәләр, үз республикалары бар дип әйтик. Һәм менә һәрберсендә күп төрле проблема. Менә алар ничек чишәләр ул проблемаларны? Алар ничек итеп шушы әсәрләрне, милли әсәрләрне сәхнәгә куялар? Ничек итеп сайлыйлар? Менә шушы проблемаларны без инде һәрбер милләттән килгән артистлар аркылы, һәрбер шушы милләттә эшләүче театрлар аркылы инде уртага салып сөйләшәбез. Мин һәм әле бу безнең бу фестивальнең ахырында бар дип әйтәсе килә, ел үткәрелгән сайын 2 елга бер без Кәрим Тинчурин исемендәге фестивальдән соң, бер ай ярымнан соң, менә быел булачак инде ул ноябрь ахырында балалар өчен конкурс фестивале уздырабыз. Һәм Кәрим Тинчурин әсәрләреннән чыгып шушы балалар мәктәпләр әзерләнәләр төрле номинациядагы ярышларга дип әйтик. Алар үзләренең эшләрен җибәрәләр башта һәм соңыннан шушы эшләрне төрле зоналарда без аны сайлап алулар була. Менә Чаллы театрында да булачак ул сайлап алуның бер өлеше. Ул инде Закамский зона дип әйтик, Камария зонасы. Буа театрында булачак бер зонасы, һәм анда да сайлап алулар булачак, һәм инде Казанда. Шуннан соң без концерт, гала концерт дип әйтик инде үткәрәбез үзебезнең театрда, һәм анда билгеле була җиңүчеләр, аларга бүләкләр бирелә, чакырулар биреләчәк, һәм Кәрим Тинчуринның Бәллүр Кәрим статуэткасы да биреләчәк. Рәхмәт, һәм киләсе сорау Нияз сезгә булыр. Менә башка театраль фестивальләр белән чагыштырганда, бу фестиваль нинди статуска ия дип саныйсыз? Минемчә, аның статусы билгеләнгән. Ул чынлап та халыкара, монда төрле илләрдән киләләр. Айдап баручы коллективлар үзенең иң яхшы спектакльләр белән, әлбәттә, хикмәт нәрсәдә бик күп, мәсәлән, Россиянең һәм СНГның милли театрлар, алар күбесе революциясеннән барлыкка килде. Шуңа күрә безнең классик драматургия ул бик кайбер темаларга хәзер сөйләшеп та булмый шикелле, чөнки алар әлбәттә актуальлеге аларның теге совет
заманча, аларның актуальлыгы җитәрлек түгел. Шуңа күрә безгә сайларга бик авыр, хәтта үзебезнең татар драматургиясенә һәм Кәрим Тинчурин исеме монда очраклы рәвештә тумады, чөнки ул чынлап та безнең иң көчле, иң менә гел бара торган, гел актуаль драматургыбыз. Андый драматурглар бездә күп түгел. Һәм мәсәлән шул ук Гөләскәр Камал, ул мәсәлән бик сирәк куела, чөнки аның берничә әсәре генә. Аның шул кадәр бай мирасы түгел. Менә бүген без карарбыз, Алла бирсә, соңгы әсәрне ул хикәяләр буенча куелган, чөнки аның мирасы бай. Әле күпме пьеса аның теге арестант соң юкка чыкты, күпме аның архивы КГБ нинде, НКВД юкка чыкты. Шуңа күрә әлбәттә бу фестивальнең актуальлыгы зур. Чынлап та кирәк ниндидер бәя бирергә һәм милли драматургияне нинди генә авыр шартларда булмаса да барыбер үстерергә, ниндидер чаралар үткәрергә, классика белән заманча әсәрләр бергә булырга тиеш бу, минемчә, бу фестиваль кысаларында. Чөнки ул гына ниндидер үсешне, менә милли драматургияның үсеше буенча ниндидер күрсәткеч булачак. Әгәр без тик классик әсәрләрне куйсак, чакырсак, әлбәттә ничектер дөрес булмас. Миңа калса, әлбәттә, бәлки ялгышамдыр. Шулай бит, ул хәзерге вакытта куелган кайбер әсәрләрдә вакыт узганнан соң классик булырга. Әлбәттә, һәм мәсәлән, күптән түгел менә без хәзер менә Тинчурин фестивале кысаларында 5 ноябрьдә тагын бер вакыйга бит, Аяз Гыйләҗевнең декадасы башлана, менә Хакас театры Абкилә Шаршын җир. Инде хәзер без беләбез, инде аңладык, ул Аяз Гыйләҗев классик драматург безнең өчен. Һәм Туфан Миннуллинның чираты тиздән җитәчәк. Чөнки безгә күпмедер вакыт дистанциясе кирәк. Кеше драматург ул классикка әверелдеме, юкмы? Әлбәттә әвереләчәк, ләкин кайсы әсәрләр? Бөтен мирас түгел бит. Әле Тинчуринның да кайбер теге йомшак әсәрләре бар. Нәни абый кебек һәм башкалар, аларга театрлар мәрҗәгать итми күптән. Менә шулар. Шуңа күрә менә озын сүзнең кыскасы инде, минемчә Тинчурин фестивале үз максатына ирешә, үз миссияны үти. Һәм әлбәттә аны, ләкин һәрбер фестивальне үстерергә кирәк. Һәрбер фестиваль ул менә тормыш белән, вакыт белән бергә атларга тиеш. Һәм әлбәттә менә без дә монда Оксана белән, башка безнең хезмәттәшләр белән, коллегалар белән ничектер үзебезнең теге ярдәм кулын сузарга тырышырбыз. Менә шул. Әле вакыттан белән генә түгел, вакыттан алдарак атласа да бик әйбәт. Ансы да һичшиксез дөрес. Рәхмәт. Журналистларга программа таратылды. Әйдәгез, менә программа буенча бер спектакль турында сөйләшеп алыйк әле. 31 октябрь көнне Чаллы Татар дәүләт драма театры Булат Сәләховның яратылмый калган ярлар әсәрен тәкъдим итәчәк. Ни өчен менә шушы спектакльне сайлап алып килдегез, Рашид әфәнде? Беренчедән хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Беренчедән минем әйтәсем килә, менә шушы фестивальләр театрларга бүгенге көндә барысы да ярдәм итә торган фестивальләр. Чөнки әгәр дә инде театрлар үз Казанында гына кайнап, гастрольләргә, фестивальләрдә, конкурсларда катнашмыйлар икән, аларның инде әһәмияте шуның хәтлегенә булыр иде. Менә шуңа күрә дә инде Казанда үткәрелгән, бәлки башка җирләрдә үткәрелгән фестивальләрне без көтеп калабыз, инде чакыру килгән очракта сөенеп барабыз, чөнки һәрбер фестиваль театр өчен ниндидер бер яңалык кертә, һәрбер фестиваль безнең өчен яңа спектакльләр, яңа образлар, яңа артистлар, режиссерлар тудыра. Инде ни өчен без Булат Сәләховның яратылмый калган ярлар әсәрен алып киләбез дигәнгә минем шуны җавап бирәсем килә. Сугыш чорлары инде ерак булуга карамастан, аның һәрбер җиле, һәрбер хәрәкәте бүгенге көндә күбебезнең күңелендә утырып калган. Чөнки миңа калса, менә шушы залда утыручыларның да әле ниндидер сугыш ахиме кагылмаган бер генә кеше дә юктыр. Шуңа күрә дә бүген ул бик актуаль тема. Әгәр дә инде
бу теманы без күтәрәбез икән, без кире шушы чыгыш чорына кайту вакыйгаларын күтәрәбез сәхнәдә. Чөнки бүгенге яшьләр, бүгенге буын кешеләре ул вакыйгаларны онытмаска тиеш, ул вакыйгаларны белеп яшәргә тиеш. Шуңа күрә дигән Булат Сәләховның бу әсәрен безнең чаллы тамашачысы гына түгел, тулайым алганда республика тамашачылары бик яратып кабул иттеләр һәм алар аны үз әсәре итеп кабул итеп алдылар. Чөнки чыннан да ул проблемалар әле бик алга таба бик күп еллар буе онытылмаслык проблемалар турында бара. Рахмет. И вопрос вам, Оксана, как эксперту федерального значения, как вы оцениваете развитие республиканских национальных театров? Здравствуйте. Ну, так вот, широкая тема развития национальных республиканских театров. Но что я могу сказать, что действительно национальные театры на общероссийском уровне, они, безусловно, видны. И такой большой, ну, не побоюсь этого слова, главный театральный смотр со стороны, как «Золотая маска», всегда имеет свои программы, в первую очередь, конечно, татарские театры, башкирские театры, якутские театры. И это большая национальная программа, на которую собираются посмотреть не только диаспоры, да, находящиеся в Москве и в Петербурге, но и широкая публика имеет большой интерес и ждет с нетерпением эти театры. Конечно, хотелось бы, чтобы больше и больше конкретных театров появлялось в этих театральных смотрах, да, но там любопытство и ожидание приезда там, театра Камала, приезда Альметьевского татарского театра, там, Саха театра из Якутии или башкирской драмы, это вот всегда действительно театры, которых ждут, и это театры, которые привозят большие интересные спектакли. Другое дело, я понимаю, что чаще всего национальные театры приезжают не с национальной классикой, да, а с европейской классикой, с русской классикой. И меньше, да, мы знаем, меньше мы смотрим и, на общероссийском уровне национальные сюжеты, темы, трагедии, которые, может быть, на общероссийском уровне мы очень немного знаем. И поэтому я счастлива быть на этом фестивале и, во-первых, познакомиться с театрами национальными, там, не знаю, с Даргинским театром, который я вообще не знаю, с татарскими театрами, которые я меньше видела. И, конечно, мне интересна история, мне интересны новые драматурги для меня, новые пьесы, и я думаю, что это такой фестиваль, который для меня будет очень полезным, несмотря на то, что в широком смысле национальные театры видны и значимые, но их все еще мало. На общероссийские фестивали я бы пожелала, что, конечно, больше татарских театров выезжало в Москву, в Петербург, на большие новосибирские фестивали и другие смотрим. Вот, спасибо. Спасибо за ответ. И давайте перейдем к вопросам журналистов. Хурматлы коллегалар, эгер суроолоруңуз болса, рахмет этиңиз. Татар-информ, Рузиля Мухаммедова. Бу суроо язга булыр микән инде. Менә милли драматургия дибез, әйеме? Безнең менә программаны карыйм, монда драматургия, менә шын пьесалар, драматургия әсәрләре булган, әсәрләр бик аз, күбесе монда прозадан эшләнгән инсценировкалар. Бу драматургия, милли драматургия фестиваль дигәндә ничек аңларга аны? Инсценировкалар барыбер шушы һәм проза әсәрләре барыбер шуңа керәме? Кызык вопрос, кызык сорау. Ничек әйтим? Беренчедән, әлбәттә, проза әсәре инсценировкалы булгач, ул инде драма әсәренә әверелә. Ансы, минемчә, бәхәс тудырга тиеш түгел, һәм аның инсценировкасы тип әсәрдән аерылып торырга да мөмкин. Бу, әлбәттә, табигый. Һәм, әлбәттә, мин әйткән сүзләрне исбатлый торган, минемчә, менә бу күрсәткеч. Чөнки чынлап та милли драматургия ул бик аз, әле татарларда ул бар, бездә бар, башкортларда, күпмедер дәрәҗәдә якутларда, ләкин инде хакасларда әйтик, мариларда, мордваларда ул элек тә бик аз иде. Хәзер бөтенләй юкка
чыгып бара. Мәсәлән, мин беләм, мин бик тыгыз элемтәдә Мари театры белән һәм аларның хәзер бердән бер исән драматург бар. Мордвада бөтенләй юк драматурглар. Үз телендә язганнарны әйтәм. Әлбәттә, кемдер яза инде. Алар гомумән Мордва театры хәзер 4 спектакль генә, 2 спектакль эрзә телендә, 2 спектакль мокш телендә уйный. Калган өлеше аларның урыс телендә. Һәм ул бик куркыныч тенденция минемчә. Һәм аны бәлки фикер алышу, ниндер нәтиҗә ясаганда бу теманы ничектер күтәрергә иде безгә дә, менә тәнкыйтьчеләргә дә, җитәкчеләргә дә, чыглап та милли драматургияны бездән башка беркем дә үстермәс. Ничек кенә булмаса, ничек кенә авыр булмаса, без ул эшне алып барырга тиешбез. Яшь драматурглар белән, яңа исемнәрне ачып, яшь драматурглар белән эшләп, аларның йомшак әсәрләрне куелышка алып, аванс биреп, башкача булмый, бөтенләй булмый. Аларга стимул кирәк. Чөнки классик әсәрләр генә безне коткара алмас. Бар ул ысул, әлбәттә бар, андый ниндер ничек әйтим, менә ниндер теге күпмедер ярдәм бирә, менә мәсәлән, проза әсәрләренә мәрҗәгать итү, ләкин ул гына җитми. Җитмәс. Тәлеш биреп кенә җибәрергә мөмкин. Хәзерге вакытта бит инде яшь драматурглар белән дибез, алар белән бергә эшләп, шул ук режиссерлар алар белән бергә утырып, шул әсәрләрне киңрәк җәелдереп һәм үзгәртәсе җирен шулай итеп эшләргә була. Иренмәскә генә кирәк. Мин дә шуның турында әйтәм, әлбәттә. Иренмәскә генә кирәк. Камиллелек ул бит шиксез. Әгәр дә без театрларыбызда үзебезнең милли әсәрләрне куймыйбыз икән, әкренләп аларның язарга теләкләре дә әзәячәк. Без укымыйбыз икән, куймыйбыз икән ул драма әсәрләрен. Драматургларга эшләү кызык булмаячак. Әйе. Һәм әйтергә кирәк, әлбәттә, менә без татарлар мәсәлән, бер буын драматургларны ничек әйтим, югалттык. Алар язганнар, ул 70-80 башында язган мәсәлән, Ризбат Хамидлар, Рөстәм Мингалимнар, һәм башкалар, бик күп башкалар, алар кызганычка каршы менә тулы менә Әхәт Гафарлар, алар менә тулысынча театрларны ничектер үз итмәде. Гомумән татар театры мәйтәм. Шул вакытта гына яшәячәкләр, алар бергә бер булып драматургларда, театрларда, тамашачы да алар бер организм булып яшәргә тиеш. Әйтәләр бит, спектакльне уйнаган вакытта да залда кеше булмаса, ул спектакль яртылаш булмады дигән сүз. Зал белән бергә эшләгән вакытта гына сәхнәдәге артистлар иң яхшы спектакльләр туа. Шуңа күрә тамашачы да бик мөһим роль уйный. Театрларда бик мөһим роль уйныйлар һәм драматургларда. Аларны бер-берсеннән айыру мөмкин булмас. Рәхмәт. Тагын сораугызмы? Шаллы театры һәм Тюздан башка Татарстан театрлары катнашырга үзләре теләк белдермәдеме? Әллә аларның менә шушы фестивальгә туры килер спектакльләр табылмады. Ни сәбәпле монда башка театрлар, татарстанлыклар юк? Камал театрда шул исәптән. Юк, аннан түгел. Бик теләп башка бүтән театрлар, Татарстанның бүтән театрлары дип әйтер идем, рәхәтләнеп катнаша алырлар иде. Аларның күрсәтергә әйберләре дә бар, куярга сәхнәгә чыгарып. Ләкин әгәр дә без бүтән татар театрларын гына җыябыз икән, безгә бик зур бюджет кирәк булыр иде чит театрларны чакыру өчен. Һәм без ничек тә әле татар театрларының проблемаларын һәм алга үсеш юлларын әле үзебез чамалыйбыз дигән фикердәбез. Безгә күбрәк башка милләт театрлары белән аралашуда кирәк. Фанис әфәндегә шуны гына өстәп әйтәсем килә. Без чыннан да республика театрлары бер-беребезнең халәтен, бер-беребезнең иҗат эшләре белән танышып, аларны күреп яшибез. Менә ул әйткәнчә чыннан да безгә әгәр дә читтән күбрәк театрлар килеп, аларны үзләренең эшләрен безгә күбрәк күрсәтә алалар икән, чөнки без икенче театр мәктәбен карыйбыз, күрәбез дигән сүз. Менә шушы фикердән чыгып тагын башка театрларның күбрәк килүе безнең өчен файдалырак дип әйтәсем килә.
Аннары тагын бит безнең күп фестивальләр хәзер бар, мәсәлән, күптән түгел Буа фестивале барлыкка килде, Нәүрүз фестивале, анда да татар театрлар катнаша, Һөнәр бигрәк тә. Хәзер тугандаш теге Башкортстанда берничә фестиваль. Без ничектер һәр тиздән Камар ягы театрларда менә без уже сөйләшәбез. Аның өчен шартлар мөмкинлек кирәк, әлбәттә. Чөнки мәсәлән, Чаллы театры әлегә аның бинасы рөхсәт бирми ниндер зур фестиваль үткәрергә, ләкин аларның планнары бай, мин белүемчә. Киләчәктә булыр дип ышанып каласы килә. Алла бирсә. Камар ягы фестивале булыр дип. Рәхмәт, мин безнең караучы коллегаларның исләренә төшерим. Безгә сорауларны WhatsApp аша да онлайн юлларга мөмкин. 8-927-037-91-10 безнең телефон. Онлайн караучы коллегалар, әгәр сорауларыгыз булса, шушы WhatsAppка языгыз. Тагын сорауларыгыз бармы? Рәхим итегез. Мәгариф журналы. Мәгариф журналы Ойгөл, сұрауым шундый иде, сіз балалар өчен үткәрелүче фестиваль конкурс була дидегез, ул традицион. Менә балаларда потенциал ничегрәк бармы, күрәсезме аны? Аллага шөкер, бик рәхмәт сорауыгызга. Аллага шөкер дип әйтим, беренче үткәрә башлаган елларны, 12нче елны үткәрә башлаган идек без бу балалар конкурс фестивален. Эшләр теге җибәрелгән эшләр азрак иде. Һәм географиясы да бик киң түгел иде. Ләкин шулай да беренче тапкыр үткәргән вакытта да 300дән артык эш килде. 300дән артык. Шуңа күрә без аннан соң уздыра башладык сайлап алу чараларын төрле зоналарга бүлеп. Без иң беренчесен Казанда гына уздырган идек. Һәм иртәдән кичкә хәтле барды бу сайлап алу. Бик зур потенциал бар. Менә аның тәрбияви ягы да бар. Менә мәсәлән, шушы Кәрим Тинчурин конкурсы дип әйтелгән сүзне кайбер яктагы мәктәпләрдә бик ишетеп тә бетермәгән булырга мөмкинләр. Шуны бер бала гына тотып алып дип әйтик, ул әзерләнә башласа, шушы эш буенча анда белмим, шигырь сөйләүме ул, сәхнәдә үзек куюмы, биюмы анда, башка әйберләрме, бөтен класс әзерләнә башлый. Һәм класс әзерләнә башлый, инде бер тапкыр турдан узган икән, инде бөтен мәктәбе белән алар әзерләнәләр аңа. Мин үзем шуннан уздым, шуңа күрә беләм андай әйберләрне. Бу бик зур тәрбияви әйбердә. Һәм икенчедән бу балаларны бик яхшы итеп җәлеп итә театр сәнгатенә. Мәхәббәт уята театр сәнгатенә. Менә узган ел ул Чаллы зонасында да бик матур беренче тапкыр бик зурлап уздырылды. Бик күп кенә коллективлар килде. Әлбәттә инде балаларның бүгенге көн балаларының театр сәнгатенә менә шушындый мәхәббәте белән спектакльләрдә уйнавы безне сөендерә. Безне сөендерә торган әйбер. Шуңа күрә Фанис әфәнде бу эшне туктатып калдырырга кирәк түгел. Бәлки гомумән аны киңәйтергә кирәктер, күбрәк иттереп. Чыннан да аны, может быть, теге тагын куела торган нәрсә дип әйтим, күбәйтергә һәм киңәйтергә призларның саннарын, коллективлар саннарын, коллектив саннарын, театр коллективлары. Аннан соң белмим инде байрак итеп куяргамы берәр бүләк чарасын, автомобиль балалар өчен. Автомобиль булмаса да куядыр лагерьга бару, анда или путевкалар белән, путевкалар димме. Бу турыда уйланулар булды безнең, менә бу туристик агентстволар белән дә эшлибез инде. Нәрсә дә булса, менә икенчесенә үткәргәндә без шундыйрак бер әйбер эшләрбез дип торабыз. Һәм алай гына түгел, менә бу конкурсны безнең 1-2 көнгәме булса да сузарга кирәк дип, һәм шушы балалар белән нинди дә булса шундый ук түгәрәк өстәлләрдә уздырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Аларга ниндидер актерское мастерство да биреп алыргадыр. Алар бит инде Казанга киләләр төрле җирләрдән, һәм менә мондагы, менә Камалдагы театр, Камал театрындагы актерлар белән, Олпат актерлар белән, шулай ук менә Чаллы театрының актерлары белән, башка театр актерлары белән шундый мастер-класслар бирә торган булсак, ул бик яхшы булыр иде. Аларны ул бик тә үстерер иде дип әйтим. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Әгәр сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик.
Әгәр дә аерым сорауларыгыз булса, спикерлар янына килә аласыз. Зур рәхмәт, уңышлар сезгә әлеге фестивальне Рахмат, барыгызга үткәрүдә. да. Монда аерым